Бүләк биргәч шатланабыз бит, мәеткә дә иң зур бүләк, иң хәерле, иң дәрәҗәле бүләк ул, әлбәттә, дога. Сезнең догалар сәбәпле инде аның гүрләре яктыра, каберләре киңәеп тора, Аллаһ каршында дәрәҗәсе биекләнә. Субханаллаһ. Хәния апабыз бик шатланадыр, чөнки сезне бик күп җыелдыгыз, күбәү килдегез. Бөтен дөньяда да, әлбәттә, аны искә алалар. Аның тормышыннан гыйбрәт алсак иде, һәрберебез дә инде үзебездән соң дога кылучы, искә алучы халыкны, яхшылыктан белән искә алучы өммәт калдырган кеше, әлбәттә.